Siz hazırmı? Olar hazır. Sen hazırmı? Biz hazır. Olaysa ayda. Jırlaygali. İsәнмесез, hürmetli тамашачылар. Яңа ғасыр телеканалы эфирында Жырлыйgali тапшыруы. Assalamu alaykum, жырға мыңға ғашиq татар халқы. Sizni qabatdan biz Dina ham Ilnur Zakirovlar salamlaymiz. Ноябрь айында Яңа ғасыр каналы тамашачыларны яңа музыкаль проект тәкъдим итеп сөендерде. Аңлагансыздыр инде сүзебез киң масштаблы, айрыша эмоциональ, халыкны яңадан телевизор каршына җыеп утыртучы музыкаль Сабан туй турында булачак. Тапшыруга килгән кунакларыбыз белән дә танышып үтик, дуслар. Менә алар. Беренче уенчыбыз күп төрле конкурслар лауреаты. Елмаю белән халыкны таң калдыручы көр тавышлы җырчы Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова. Рәхмәт. Икенче уенчыбыз меңгә якын җырлар авторы, профессиональ композитор, җырчы, Татарстанның халык артисты Зөфәр Хайретдинов. Өченче уенчыбыз популяр эстрада җырчысы, мәхәббәтле тавышы белән бураннар дулата белүче Лилия Хәмитова. Музыкантларыбызга күз салыгыз әле бүген баянда Татарстанның ат казанган артисты Ринат Сулейманович Валиев. Гитара партиясын, Бас гитара партиясын дөресрәге Илнар Фатихов башкарачак. Популяр музыкант шулай ук Татарстанда бердән-бер бас-гитарист дисәң дә ялгышмам, эстрадада айрыша. Һәм инде бәрмә уен коралларында барыбыз да яраткан һәм моңлы итеп уйный белүче Тимур Хайретдинов. Һәм тамашачылар, безнең студияга яктылык китерүче ханымнар, бик зур рәхмәт килүегез өчен. Хөрмәтле уенчылар, музыкаль Сабан туй мәйданында инде көч сынаштыгыз, бик дулкынландыргыч мизгелләр кичерүегезне бөтен татар халкы белән кызыксынып күзәттек. Бүгенге тапшыруыбыз да инде безнең шулай ук аерым мәйдан. Шулай бит инде. Монда дулкынланырга сәбәп юк, чөнки монда жюрилар гомумән юк. Тамашачыларыбыз гына бар, шулай бит. Шуңа күрә үзегезне иркен тотыгыз, уен булуга карамастан, шунысын онытмагыз, сез барыбер көндәшләр һәм иҗатташ дуслар. Шулай итеп уенның шартлары белән дә якыннанрак танышып китик. Телевизион музыкаль уен безнең 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә безнең 3 сорау һәм сорауга дөрес җавап биргән уенчы бездән 10 балл ала. Без һәр бәйгедә 30 балл уйнатабыз. Дөрес җавапларны алдыгызда торган музыка уен кораллары ярдәмендә белдертә аласыз. Кулларыгызга тотыгыз әле. Уенчылар, уенның тәртибе белән таныштык. Сез әзерме? Әзер. Тамашачылар, сез әзер. Музыкантларыбыз да әзер. Шулай итеп без беренче өлешне башлыйбыз. Безнең беренче өлешебез тыңла әле дип атала. Безнең баянчыбыз Ринат абый ниндидер җырдан үзек уйнап куячак, ә сез инде аңлап, фикер йөртеп, бу нинди җыр икәнен безгә түгел исемен әйтеп бирергә тиеш булачаксыз. Ринат абый, сүз сиңа, әйдә. Зөфәр Хайретдинов. Моны да белмәсәм инде мин бу җырны язмаган булыр идем. Дөрес җавап кирәк. Бу җыр минем иң беренче җырларымның берсе. Ай җаный, вай җаный. Җавап дөрес. Беренче 10 балл безнең Зөфәр Хайретдиновка китә. Ай җаный, вай җаный җырын бергәләп башкарыйк, дуслар. Жырла, жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк. Сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең өчен җырларга санлы телек кирәк. Ай җаный, вай җаный, санлы телек кирәк. Сезнең өчен җырларга санлы телек кирәк. Уфа Казан юлларының
Көйі халық сөзләре. Шулаймы, Зөфәр абый? Нақ шулай, бұл жерінің тарихы бігірек қызық. Бұл жеріні мен яздым, білесің ме? Біз бетінде жерші болып кеткен уақытта ұяладырық жырлар язырға. Нешегінде сен жерші, өтірік жер яза башлағансың деп, кіші әлінерсі әйтмес үшін біз жеріні язар етті. Қаманнан соң енді жырларына кірініп кіні халық жыры табашлағаш, бұл халық жыры тоғыр, бұл біздің жыр деп айтады дегенлері. Бірінші жырлаушы, бұл жырыны мен әлбетте өзім едім. Менен жырлағанда башқа сөздер білен жырладым. Қамына шу жырыны бір концертта біз Хамдөне білен бірге қатнашып, бұл жырыны аңға бейік шады. Апайымды бұл жырынға мен де жырлайым әлінде бұл ұлы сұрап алды. Әмі мен аңа сөздерін беруге ұнытқанмын. Әйінді оның қатерде қалған, айжаны, байжаны сөзі. Өзі міне нейтіп, китаптардан қарап, әлікі халық жырларына қарап, өздер міне шушы юлларының көбісін өзгертіп, өзінше Хамдөне аны жырлай башлады. Хам шушы вариантны ол радиоға да жазды. Хам шушы вариант халыққа кіріп та кетті. Міне бит тарих. Рахмет, Зөфәр абый. Ярый келдің әлі білмей қалған болыр едік. Міне шыннан да шылай. Ешірақ шақырығыз, бек көп нәрселер білірсіз. Алға таба кеттік, Ринат абай сөз сиңа. Еткер жыры. Жауап дұрыс. Рахмет. 10 балыбыз біздің Зөлфира бізге кете. Мұңлы еткер бізні, қадірлі жыры бізні біргәләп башқарық әлі достлар. Тапшырыбызны музыкаль сабантыйға бағышладық дедік, музыкаль сабантый турында әлі бір сөзді дәшмәдік. Нишексің хәлләрігіз? Парадығыз музығыз нүзігіз? Мен әйтіп кетсем ярымы, гастрля үйреші артист боларақ, менің шуны әйтәсім келе, ТНВ каналын біздің Татарстандағына түгел, Башқұртстанның, хәтті дүнияның бүтін пішмақларында қары деселері де дұрыс болыр. Біләсіз мен, біз менә шу Башқұртстан яқларында ерген уақытта, менә шу тапшыруны күрсәттілер, һәм гади тамашашылар яныбызга килеп, шуның кадәр матур тапшыру булды Зөлфира сеңлем дип миңа менә бер генә түгел, хәтта концертлардан соң да концертка кадәр дә килеп, әллә ни кадәр кеше әйткән менә шып-шын әйтәм, монда инде мин хәзер алар кашында да ялгына басып тора алмыйм. Бик зур рәхмәт сезгә менә шушындай тапшыру ясаганнар өчен бүтән режиссерларга да, алып баручыларга да, шушында безне ничек дип әйтим инде, безгә дөрес киңәшләр биреп утырган һәрбер жюри әгъзасына да зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Безнең артистларны тагы да популярлаштырыла торган тапшыру булып чыкты бит бу. Һәм халыкның күңеленә
халыкның хәтерендә кала торган тапшыру булып калды. Бик зур рәхмәт кенә дип әйтәсем килә. Сезнең чыгарылыш бигрәк тә матур булды. Гомумән алганда барлык чыгарылышлар да үзенчәлекле булды. Зөфәр абый, менә сезгә дә сорау биреп үтәсем килә. Сез бит ике як баррикаданың ике ягында да булып алдыгыз. Жюри булдыгыз, катнашучы булдыгыз. Кайсы дулкынландыргычрак? Достар, шуннан да менә Зөлфия әйтте, бу җырчыларның да һәм менә бу Яңа Гасыр каналы өчен үзлегендә зур бер яңалык, зур бер яңа проект һәм яңа проекттан түгел, проектлар бик күп итендәләр. Менә шушы проектлар арасында аеруча аерылып торган бик матур, тамашачы бик җылы кабул иткән проект булды. Һәм җырчыларның да күңеленә бик хуш килгән проект. Менә мин чыннан да уже җырчы буларак әйтәм, мин әйтәм, башлаганда беренче килгәндә мин санламыйча гына килгән идем бу проектка. Бөтенегез шулай бит сезнең. Ай. Уйламыйча килгән чыннан да. Әйе. Менә шушы шун мәгънәсендә инде бу зур татар сәнгате артистлары, музыкасы һәм телевидениесе өчен бүгенге көндә иң шакка торгыч проектларның берсе. Вакыйга булды бу. Дөрес. Дәвамлы булсын. Дәвамлы булсын. Лилия апа, сез мине җылаттыгыз музыкаль Сабантуйда. Мине генә түгел, бөтен музыкаль Сабантуйны оештыручыларны, жюриларны, тамашачыларны бик зур рәхмәт сезгә. Менә минем һаман сезне күргәчтен кастыннары чыга. Ник җылаттым? Үзем җылак булгач, беләсезме, менә яшь барган сайын күз яшьләре якыная. Анасын дөрестән дә менә ул проектка килеп эләккәч, башта бик куркыта әлбәттә, нинди проект икән дип аптырап килеп керәсем бит инде. Зөфәр әйтте бит инде, масштабны күргәч, бөтенләй икенче хисләр тудыра. Һәм шул проектка эләгүем белән уже никадәр үзеңне бәхетле икәнен сизәсең. Дөрестән дә безнең җырчылар белән менә очрашу, ул сынау безнең өчен дә булды. Теге һәрберебезнең җырларыбызны бит инде без башкардык. Мин Эльмира Нагимова белән идем. Аның җырын мин башкардым, ул минекен башкарды. Аның алдыннан мәхәббәт шушыдыр җыры өчен әзрәк талашып талдылар. Анысы да бик сөендерде. Но менә бу проект дөрестән дә ул халыкка ниндидер бер яңа сулыш кертте дип әйтәсем килә. Зөфәр абыйның сорауына мин дә җавап бирим әле. Лилия апаның съемка вакыты обедтан соң иде, әмма ләкин Лилия апа иртүк килеп утырды. Ни өчен иртә килдең дип һәрбер кеше аңа сорау бирде. Ал беләсез нәрсә дип җавап бирде? Мин бит сезне шундый сагындым диде. Һәм шул сүзләре шуның кадәрле күңелгә үтеп кирде Лилия апа. Шуннан да без дә сезне сагындык. Сез дә безне шуның кадәрле үк без сагынган кебек сагынгансыз икән дип. Сез бит менә безнең яшьлекнең иң якты хатирәләренең берсе. Ул буран дулы дисеңме? Ул мәхәббәт шушыдыр дисеңме? Ул менә күңелнең үз пишмагында урнашкан. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Зөлфира, сиңа да бик зур рәхмәт. Шуны да әйтеп үтәсем килә, музыкаль Сабантуй проектына җырлый Галенең өлеше дә керде. Безнең музыкантлар сезгә ярдәмгә килде, шулай бит дуслар. Һәм инде рәхмәтемне шулай ук безнең музыкантларга әйтеп үтәсем килә. Әлфис Галиуллин, Айнур Муратов, Айгөл Зайнуллина, Марсель Шамсетдин һәм Динә Закирова. Без барыбыз да сезгә көч биреп, сезнең һәрбер чыгышыгызны карап, сезнең белән бергә борчылып, ничә көн гомеребезне сезнең белән бергә үткәрдек. Музыкаль Сабантуй проекты дәвамлы булсын дип телибез дә. Һәм инде Алга таба дәвам итәбез. Ренат абый, сүз сиңа. Салкын чәй. Мин Зөфәргә генә карап торам, инде салкын чәй. Дөрес, салкын чәй җыры. When
шәй жыры. Бу жыр әлбәттә суыңган ишемлек турында түгел, ялгызлык турындадыр дип беләбез. Авторыбыз безнең монда, шуңа күрә. Зөфәр абый, без сезне тапшыруыбызда күрергә шиксез шатбыз. Безнең өчен сезнең килүгез зур дәрәҗә. Менә мин дә шуңа сөенеп утырам. Ниһаять, беренче мәртәбә мин җырлык әле тапшыруында. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына бүләк итү мөмкинлеге бирә һәм әлеге мөмкинлек инде безнең беренче уенчыбыз Зөлфирә безгә дә килеп иреште. Sizden inli haller var, dalada yaprak minde sağlı. Sizden inli haller var. Dağ astında salqan şişme ağıp düşe ulakka. Sağınımını eytirid, jilde ismi uluyaka. Sağınımını eytirid, jilde ismi uluyaka. Almaları zeridimle, oğlarga tüzeridim. Yanmasa bu yürekte, sağınığa tüzeridim. Yanmasa bu yürekte, sağınığa tüzeridim. Dağ astında salqın şişme, ağıp düşe ulaka. Sağınımını eytirid, jilde ismi uluyaka. Sağınımını eytirid, jilde ismi uluyaka. Sağınımını eytirid, jilde ismi uluyaka. Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова. Бүгенге җылы кичләрне сагынып, искә алырга насыйп булсын, Зөлфирә, рәхмәт сиңа. Иҗади уңышлар, бик зур рәхмәт. Ә без инде, дуслар, уеныбызның икенче өлешенә дә күчәбез. Шулай итеп, уеныбызның икенче өлешенә дә аяк бастык. Бу өлешне без уйла әле дип йөртәбез. Экранга аерым бер җырдан сүз тезмәләре чыга. Ә сез карап, фикер йөртеп, бу сүз тезмәләре нинди җырдан икәнен әйтеп биргә тиеш буласыз. Безгә төгәл җавап кирәк. Яхшымы? Без сезгә дөрес җавап өчен 10 балл тапшырып үтәчәкбез. Әйдәгез әле, беренче сорауга игътибар итик. Экраннарга карыйбыз. Мин онытмадым, син оныткан. Бу ниндидер Бәгъркәем, мин онытмам, син оныткан чакта да. җавап дөрес. 10 балл. Папада. Рим Хасанов шиыр, Акиф Ханнанов сүзләре. Онытмыйм дип аталган җыр. Бергәләп башкарыйк. Bana
Шушы мотор мезгілде алға таба кеттік, достар, иқтибар экранға. Меңа қиянатың, тарадаран күлген. Әйтіп жібересім ке. Бұл театр музыкасы өлкәсеннән спектакльға язушы композитор. Әмәләкин бұл жыр спектакльға деп язылмаған. Айрым бір жыр, әмәләкин композиторы Көп еллар Камал театры Кім турында сөз барған? Оппақ ромашкалар. Гармун. Ойынның тәртибі бойынша Лилия апа біріншірек болды. Оппақ ромашкалар. Дұрыс, жауап дұрыс. Спектакль дегеш сразу еске düştü. Дұрыс жауабыңды қышқырып әйтіңіз. Оппақ ромашкалар. Мәхәббәт. Жауап. Дұрыс жауап. 10 балл үстәп өтәбіз. Һәм инде оппақ ромашкалар жырын бергәләп башқарып өттік, достар. Оппақ ромашкалар жыры. Фуат Әбубәкіровке һәм Аманулла сөзләре. Күптән түгел Камал театры бинасында Фуат абыйның 80 еллык юбилейын билгеләп уздык. Фуат абыйга берничә сүзне әйтеп үтәсем килә. Оппақ ромашканың һәрбер тажы яратабыз дип пышылдасын. Әзәңгәр кыңгыраулы сез әле бик кирәк дип шыңласын. Фуат абый, күп сәламнәр сезгә. Без алга таба дәвам итәбез, хөрмәтле уенчылар. Игътибар экранга өченче җырыбыз. Сиңа насыйп шатлык әле бит. Уфтанма! Уфтанмыйбыз. Уфтанмыйбыз, Аллага шөкер. Дөрес. Бал сиңа китә. Уфтанма җырын бергәләп җырлап үтик, дуслар. Әйдәгез. Yas ile de gider.
Yaş gelip üstleri şal şaşın kursende ustanma. Yaz ile de gider ömür sulayı be. Ustanma, ustanma, ustanma. Yaz ile de gider ömür sulayı be. Ustanma, ustanma, ustanma. Utanma, utanma, utanma. Уфтанма жырына келгендейін заманында бек популяр болған әлігі хит, бүгінгі күнде де популярлығын юғалтмай, Аллаға шүкір генә диесі қалашылай бит. Аның беләсең нәрсәсе дәлил? Нәрсәсе? Урыс телендә сөйләшүче милләттәшләребез һәм урыс кешеләре дә рәхәтләнеп уфтанма җырын татарча җырлап йөрүләр. Яңа ғасыр каналы һәр уенчыға үзе яраткан жырны башкарып, бөтен татар дөньясына бүләк итү мөмкинлеге бирә. Һәм әлеге мөмкинлек инде безнең икенче уенчыбыз Зөфәр абыйыбызга да килеп иреште. Авыл кишесine сағынып, байтап киткән эзләрдән. Yıllar ötüp tик bizgine, biraz gına üzgərgən. Yaşlıq qalğan oğul kişən, birgəlәb ötігəli. Sanatulğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Yaşlıq qalğan oğul kişən, birgəlәb ötігəli. Sanatulğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Yanlarımda sin var gibi, şişme boyuna düşsem. Eğlenip baytar kök yaşlık, salkın suların içsem. Yaşlık kalgan oğul kişen, birgəlәb ötігəli. Sağnatılğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Yaşlık kalgan oğul kişen, birgəlәb ötігəli. Sağnatılğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Şişmelerden sular içsem, susau basılır miken. Eğer qaytıp sine kursam, көңілім bular miken. Yaşlık kalgan oğul kişen, birgəlәb ötігəli. Sanatılğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Yaşlık kalgan oğul kişen, birgəlәb ötігəli. Sanatılğan күңелләрінің, yumğağın sütigəli. Синең белән oğul kişen, birgəlәb ötігəli.
Татарстанның халық артисты Зөфәр Хәйретдинов. Авыл кишен автор башкаруында тыңлау айрыша бер рәхәтлек. Зөфәр абый, бер сорау гына биреп үтим әле. Ни өчендер күңелгә беренче саф мәхәббәт җыры килә? Бу бит монда кушылган иде сез башкаруда, әйме? Аранжировкада бар иде Авыл, кебек. чыннан да, бу җырның битне беренче башкаручысы Хания иде. Хания апа, Дөресрәге Хания белән без икәү аны дуэт итеп башкардык. Аман инде аранжировкасын Хания үзе ясатты, үзе заказ бирде, үзе менә ничек итеп аның формаларын, ул сүзләрен дә хәтта үзгәртеп үдине менә чишнәрдән шәшәме юып, алар Ханияның үзенең ясаган сүзләре иде. Һәм инде әлбәттә менә шушы җырның бит мәгънәсен нәрсә турында? Әлбәттә үзеңнең кайчандыр авылда булган беренче мәхәббәтеңне сагынып язган җыр бу. Һәм әлбәттә беренче мәхәббәт дигән җыр бит бар ул. Аны барыбыз яхшы белә. Шуңа күрә Хания менә шушы җырда, шушы беренче мәхәббәт җырының припевын җырлап та куйды. Ул аеруча халыкка якын булды. Шуннан да менә ике җырны бергә шулай берләштерү, бәйләү. Бу әлбәттә менә шушы бер җырда башка җырны куллану закон буенча ярамый. Әмма Ханиягә можно. Зөфәр абый, бу инде менә Хания апаның сүзләрен үзгәртү соавторлыкка керәме? Ничек ул? Юк, бу беләсезме, бу бит инде җыр, шигырь язылган ир кеше исеменнән. Ир кеше бит инде чишмәгә төшеп чәчен җуып утырмый. Шуңа күрә Хания апа аны чишмәләргә төшеп чәчен җуып дип аны үзгәртте. Без шулай иттереп инде шушы күңелле мизгелдә уеныбызның 3нче өлешенә дә күчәбез. Шулай иттереп уеныбызның 3нче өлеше, бу өлештә без һәр уенчыбызга аудио биремнәр бирәчәкбез. Сез тыңлап, бу җырны нинди җырчы башкара икән әйтеп биргә тиеш буласыз. Зөлфирә, игътибар. Бу бирем синеке. Әлбәттә, бу инде безнең легендар артисткабыз, җырчыбыз Хания апа тарихи репертуарыннан. Җыр сиңа якынмы? Бу җыр миңа менә сез сорадыгыз да, үземдә күз яшьләрем килде. Беренчедән Зөфәр абый Хания апа турында сөйләгәндә, безнең дөрестән дә менә бу Ренат абый Мөслимовлар да шуңкадәр якын кешеләр иде. Бу җырны бик яратып җырлый торган, башкара торган, тыңлый торган минем газиз әтием дип әйтсәм дә була. Һәм безнең менә шу бөтен җырларыбыз һәммә кешеләр белән истәлек булып калган дип әйтәсем килә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә, шушыны матур җырларны безгә ишеттергәнегез өчен тагы бер кат. Шуннан да бу урында Альфред абыйны да искә алып китәсебез килә. Искиткеч шәхес иде, шундый кыз тәрбияләгән. Рәхмәт. Урыннары җәннәттә булсын. Зөфәр абый, әлеге сорау сезгә. Сезнеке. Җавап бар? Җавап бар гына түгел. Монда целый доклад сөйләп була. Кыскача гына дип сөйли беләсең бит, Зөфәр абый. Беренчедән композитор, икенчедән сүзләр авторы, өченчедән легендар шәхесебез Хайдар абый Бегичев турында. Аның белән без гомумән 9 ел бергә опера театрында хезмәт куйдык, җырладык. Ул менә беләсезме, ничек дип әйтим инде, Хайдар абый артык менә һәрбер кеше белән ачылып сөйләшмәсә дә, ул шул кадәрле чиста, мотор күңелле кеше иде. Аның белән менә шушы 9 ел бергә дәврендә эшләгәндә, безнең күпме спектакльләр бергә булды, күпме сөйләшүләр, без аның белән бер гримеркада гел булдык. Һәм бик күп үзен аның киңәшләре, ни әйтсәгез, ул миннән 10 яшькә зур иде. Һәм Хайдар абый минем дә җырларымны бик теләп, яратып башкарган иде. Аның кебек тавыш, беләсезме, менә мин үзем спектакльдә җырлап, үземнең җырлавын онытып, ул сәхнәдә җырлаганда атылып барып, сәхнә кырына барып, аны тыңлый. Искиткеч, менә ничек дип әйтим инде, күрәсең,
сезінгәнмен икән менә бу шәхеснең мәңгелек булмаячагын, аны тыңлап калдырырга кирәк, аның моңнарын сеңдереп калдырырга кирәк, аның искиткеч тавышы менә безнең әле театрга килгән сайын бик күп чит илләрдән, бик күп антрепренерларында, менә шушы администраторлар, кемнәргә җитәкчеләр шаккаталар иде. Бу бит Европа, дөнья күләм дәрәҗәсендәге җырчы дип әйтәләр иде. Һәм шуннан да менә тенор өчен иң авыр булган тенорлар партиясе, ул да булса Отеллоны ул бердән-бер менә шушы Россиядә башкаручы тенорларның берсе булды. Шулай. Фараби, сез бик бәхетле. Аңлыйсызмы шуны? Сез шундый шәхесләр белән якыннан аралашкан кеше. Шулай, чыннан да. Бу минем өчен зур бәхет. Улыбыз аларга дуга булып ирешсен. Амин, шулай булсын әйе. Менә җырга килгәндә, бу инде чыннан да заманында шулай бик популяр җырчы, җырчы иде бу. Аны бик күп җырчылар җырлады. Һәм әлбәттә күбрәк безнең Хайдар абый тарафыннан күңелебезгә кирип калды. Ул да булса Фаил Шафигуллин сүзләренә Зиннур абый Гибадуллин язган җыр булды. Мәңгелек җыр. Мәңгелек җыры. Үлмәс җырларыбыз. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Лилия апа, моңаеп кына басып торасыз. Өченче бирем. Сезгә. Мин гына килде чират дип. Әйдәгез әле тыңлап карыйк әле. Белерсез. Лилия апа. Беләсезме, менә җырлый башлауга ук минем дигән хатирәләр кирип киттем уйга, кичкенә чак. Әби безнең менә шулай итеп патефонны куяр иде. Таушанмагыз дип куяр иде. Менә радио алдына шулай итеп утырып тыңлыйдыр иде. Шундай сагынып ала торган вакытла, менә нигәдер мен шушы балачак килеп төште күз алдыма. Зиннур Нурмөхәмәтов. Бу бит инде Сабантуй җыры. Шулай. Әлеге җырны җәй башында яңгыратмаган авыл юктыр, шулай бит Сабантуйлар дигән. Аны бигрәк тә яратып тыңлыйдыр. Менә шуннан да бу Сабантуй турында бик күп җырлар язылса да, моннан да аздырып, хаманда яза торган Халык күңеленә дөрес. Сабантуйны шул хәтле менә бу рухын күтәрә аңлатып торган җыр. Сабантуй гимны дип әйткәндә булады. бу җырда ничектер татар халкының җаны яшидер кебек, шулай бит? Шулай. Рәхмәт. Лилия апага шулай ук 10 балл истәдек. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына бүләк итү мөмкинлеге бирә һәм әлеге мөмкинлек инде безнең 3нче уенчыбыз Лилия апабызга да килеп иреште. Лилия апа, сезнең белән дә сөйләшеп алыйк әле. Музыкаль Сабантуйдан соң ничек соң менә ичке халәтегез, тышкы халәтегез дигәндәй бик дулкынландыгызмы? Дулкынлануыгыз юкка булдымы? Ничегрәк әйтеп киттегез әле музыкаль Сабантуй турында сөйләшеп. Музыкаль Сабантуй турында миңа ул элемтәгә кергәч, дөрестән дә мин бик авыр гына ризалаштым. Ну, тәкъдим килгәндә әйтәләр бит, барыбер ризалашырга кирәк, чөнки ул ниндидер бер сынау безнең өчен. Әле шуны икеләтә сынау минем өчен булды. Менә Илмир Нагыймовның җырын җырлау, Сары розаларны җырларга туры килде. Минем гадәттә кеше җырын алып җырлый торган гадәтем юк. Чөнки барыбер ничектер шул җырчыга ошарлык иттереп җырларга тырышасың. Чөнки кылакка шулай ята. Монда беләсезме, бүтәнчә яңгырады дип уйлыйм. Чөнки без бөтенләй икенче. Илмира үзенчә, мин үземчә җырладым. Һәм менә шушы тапшырудан соң бу җыр минем башкаруымда да кеше күңеленә кирип калыр дип ышанып каласым килә. Әлбәттә, чөнки сез бит ышандырып башкарасыз. Бүген нинди җырлыйбыз? Бүген инде бу яңа елга без якынлашабыз. Үлмәс, бетмәс дип әйтик. Буран дулый. Дулатабызмы бураннарны? Дулатабыз. Рәхим итегез. Җырлый гәрәс сәхнәсе сезнеке, рәхим итегез.
адашма, зинһар адашма, бураннар арасында. Сенсіз қалам буғай инде, бураннар арқасында. Буран дулы, буран тынмый, бураны шундый кішілі. Аппақ боран ішлерінен келіп шығарсын тісілі. Буран дулы, буран тынмый, бураны шундый кішілі. Аппақ боран ішлерінен келіп шығарсын тісілі. Бергеле бейде güzeli. Буран дулы, буран тынмый, бураны шундый кішілі. Аппақ боран ішлерінен келіп шығарсын тісілі. Буран дулы, буран тынмый, бураны шундый кішілі. Аппақ боран ішлерінен келіп шығарсын тісілі. Аппақ боран ішлерінен келіп шығарсын тісілі. Жар кішінің қанаты деп юққа ғына айтмайлар. Мұны айтып қалдырған Максим Горький. Шыннан да кіші қайғырса да, шатланса да, іші пышса да, һәр вақыт жырны ярата ул. Ул өзінің бүтін үмітін, яқты хыялларын ғұмыры бойына жыр белән аңлатып килә. Тапшыруыбызның қонақларына зур рәхмәт әйтәбез. Музыкаль Сабан туй проекты дәвамлы булсын. Шуны телибез. Һәм инде сезнең белән сау булашабыз, хөрмәтле дуслар. Исән-имин булыйк һәм яңа еллар белән сезне.